Салам дусларым, матурларым. Салам достар, Ринат белән Илнат сезгә кабаттан июль айының иң шәп хит парадын тәкъдим итәләр. Әлеге хит парадта инде безнең иң шәп җырчылар катнашты. Күп кеше сорый, дуслар, Илнас, Ринат, кайда барасың бу хит парад? Безнең ВКонтакте төркемендә иң шәп татарча җырлар группасында. Достар, инде безнең татар эстрадасы артистлары да шушы пандемия, карантин вакытларында үзләренең вакытларын бушка үткәрмәделәр, үзләренең җырчы төркемнәренә командалар җыйдылар, биючеләр, җырчылар, баянчылар, гармончылар үзләренең инде хитларын яңа җырлар белән тулыландырдылар, яңа хитлар белән. Шуңа күрә инде безнең әлеге хит парадта дагы бик матур, бик шәп һәм бары тик яңа җырларны гына ишетерсез. Тиздән инде Алла бирсә көз көннәрендә җырчыларыбыз кире үзләренең концерт турлары белән районнарыбызга, шәһәрләребезгә чыгырлар дигән өметтә калабыз. Без үзебезнең хит парадны башлыйбыз. Хәзер сез монда тулы исемлекне күрерсез. 3нче урында безнең Элвин Грей төркеменең яңа катнашучысы Әми. Элвин Грей һәм Әми килә җыры белән. Та-та-та килә Мине сөясең, йөрәгем янып көясең. Икенче урында инде безнең Гүзәл Уразова яңгыр җыры белән. Бүген безнең менә шундый матур кояшлы көн. Тик инде җырда безнең икенче урында яңгыр җыры. Yar yeri bitkesi ve yağmur Göz yaşımını sinden yaşırır Yaşının güne tügün Hislerinin de Kadirlisi bula yaşırır Birinchi o'rinda bizning Татарстанның эстрадасына raketa булып кергән Әнвәр Нургалиев язмыш җиле белән. Bizdə uzun yollar, çakırımlar Sine oylap yüreğimde kabındı yalkınlar Küngelim sina aşkına Tabırımın əli bir şora Eytir sözlerim var əli Minem sina Достар, инде безнең шуның белән июль айының хит парады тамам. Инде август айының да хит парадында сезнең актив катнашуыгызны көтеп калабыз. Үзегезнең җырларыгызны, яңа җырларыгызны иң шәп татарча җырлар төркеменә җибәрегез һәм сау булыгыз киләчәк очрашуларга кадәр. Сезнең яраткан блогерларыгыз Илнас кызык музык һәм мин Ринат. Уңышлар. Пока-пока.